Нижнекамскийның менә шушы әйберләрен, инструментларны Диләрәмнең әтисе ясап куйган әйме? Әйе, әтисе. Бабай ясаган. Ә менә бу бала... Юк. Нижнекамский матур. Эй. Бабай. Өй ясап куйган тавыкларга. Шуның белән мактана. Молодец, молодец. Ана әтәч тә рәхмәт әйтә. Эй, кирәк инде синең тавыкларың. Яклый, защищать итә. Ну, дуслар, мин как обещал кичә. Үз сүземдә торам мин. Учакны җагып җибәрдем. Хәзер Алла бирсә, кыздырам шашлыкны. Ул нәрсә ул? Алар бакчада хәшлибез диде. Бакчада эшләү ерунда. Монда казу, торту нәрсәләрдер. Иң авыр. Анда бер үзем, бер кем юк. Аны пешерергә кирәк. Әле аны кем ашый? Алар ашый, мин ашамыйм. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Шулай итеп әкрен генә башлап җибәрдем әле мин әкрен генә. Бабай эшли, аларга җиңел. Сервиска килде Алислам. Шиномонтажга. Улым нишләгән? Бушаган диген. Бушаган? Ие. Көпшәге бушаган диген. Балансировкасын да карарсың инде. Ах, дуслар, хәерле кичләр барчагызга да. Арып, талып, шашлыклар пешереп, пловлар пешереп, кунактан кунакка йөреп, кайтып аудым мин. Хәзер ничек тә бераз ял итәргә, йокларга.